Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез. Яңа ел бәйрәмнәре үтеп китсә дә, күңелдә ел буе саклана. Бәйрәм кайтавазы булып төрле чаралар җылысы дәвам итә әле. Яңа Савин районы балалар бакчасында балалар өчен күңелле бәйрәм оештырылды. Яңа ел сәгате. Ул безне шиксез киләчәк белән тоташтыручы бер мизгел. Иске ел киченнән яңа ел таңына бер адым, һәм менә шул бер адымда әйтеп бетергесез өметләр белән тулы киләчәк. Ә киләчәк ул нәни дусларыбыз балаларда. Нәкъ менә алар тылсымлы яңа ел бәйрәмен түземсезләнеп көтеп ала. Чөнки яңа ел бәйрәмендә барлык әкият геройлары да әкиятләрдән чыгып мәктәпләргә, балалар бакчаларына килә. Менә бу елны да Яңа Савин районының 391 балалар бакчасына килгән алар. Ә бәйрәмнең иң көтеп алган кадерле кунаклары Кыш бабай белән Кар кызы. Бигрәк тә балалар алар белән бергә чыршы тирәле әйләнеп җыр башкарырга ярата. Нәниләр кадерле кунаклар килүенә ныклап әзерләнгән. Шигырьләр, җыр бию бүләк итте. Яңа ел тамашасына куян булып киенгән Ислам да ел буе әзерләнгән күчтәнәче белән сөендерде. Кыш бабай белән Кар кызы да бүләксез килмәгән әлбәттә. Бәйрәм тамашасыннан нәниләр күтәренке кәеф белән таралышты. Алия Галиуллина, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.